Бәхет өчен кешегә нәрсә кирәк? Бәхетле хатын-кыз кем ул? Бу сорауларга Нур хатын-кызларның социаль тәкъдимнәр ассоциациясе җитәкчесе Айгөл ханым Хәйруллина белә икән. Үзеннән сорап карыйк әле. Бүген ул студиябызның кунагы. Айгөл ханым, хәерле көннәр, исәмсез? Хәерле матур көннәр. Менә матур оешма оештырып җибәргәнсез һәм исемен дә бик матур Нур дип атагансыз. Һәм әле алай гына да түгел, Россиядә сезнең оешмаларга тиңнәр юк дип белдерәсез. Оештыруның максаты нидән гыйбарәт булды? Ничек менә тарихы башланып китте аның? 3 ел элек мин ниндидер бик файдалы проект ясарга теләгем булды. Һәм дуа ясап, мен Аллаһ Тәгалә шундый идея бирде һәм хатын-кызларны бәхетле ясарга. Россиядә хатын-кызлар бәхете күбрәк булсын дип, мен шундый максат куйдым үземә. Никәнсез, име? Менә бәхетле хатын-кыз, бүгенге менә заманадан карап, сезнең күзлегегездән карап, кем ул бәхетле хатын-кыз? Бәхетле хатын-кыз беренчедән үз турында уйлый, аннарсын ир турында, аннарсын балалары турында һәм профессионал яктан да бай булырга тиеш, рухи яктан да бай булырга тиеш. Барлык яктан да хатын-кыз үзен күрсәтергә тиеш. Һәм менә безнең ассоциациягә төрле хатыннар килә. Кайбер вакытта югалып киткән вакытлар була. Һәм без шундый хатыннарны якын итәбез һәм аларга ярдәм итәбез. Бездә хатын-кыз чәчкә шикелле атап китә. Менә шундый матур төрле яклардан да балкып тора торган хатын. Монда инде әгъза булу мөмкин. Әйе. Әлбәттә. Әгъза булу мөмкин. Әйе. Менә сез әйткән идегез, хатын-кызга танылу кирәк дип. Менә безнең тамашачыларга да шуны аңлатып китегез әле. Ничек аны аңларга? Гаиләдә танылу булырга тиешме? Җәмгыятьтә гомумән алгандамы? Бездә хатын-кыз зур уңышларга ирешәләр. Хатын-кызлар. Һәм танылу бик мөһим бер, чөнки менә мәсәлән декретта утыра торган хатын торт пешерергә уйлагандыр. Беренче ул нинди шундый матур тәмле торт пешерер өчен бөтен үзенең сыйфатларын белдерә һәм шушы тортны ашаган кеше нинди матур сүзләр әйтсә, менә шундый танылу аның өчен иң мөһим бер. Акча турында аннарсын гына уйлыйлар алар. Башта менә шундый матур сүзләр ишетергә теләкләр бар. Рәхмәт сүзләрен дә әйтергә кирәктер инде шулай бит. Без тормышта кызганычка каршы рәхмәт сүзләрен сирәгрәк әйтәбез. Әйе. Барлык ясаган әйберләр өчен дә без рәхмәтле булырга тиеш. Һәм рәхмәтле булгач biz аларның знаем ценность этих вещей. Кыйммәтлеген беләбез. Әйе, кыйммәтлеген беләбез. Әйе. Инде менә эшчәнлегегез турында сөйләп китегез. Берничә юнәлештә эш алып барасыз, төрле проектлар өстендә дә эшлисез. Мин глобаль проектлар ясарга яратам. Һәм менә икътисад юнәлешендә күп кенә проектлар ясадым. Хәзер инде менә Нур ассоциациясын үстерергә теләгем бар. Үзем бизнес наставник шикелле хатын-кызлар белән эшлим. Менә бизнес эшләү ул минем өчен менә шундый бик яраткан, мавыктыргыч. Ул менә аш пешергәнче миңа бизнес ясасам, миңа шундый рәхәт булып китә. Арт төрле менә шундый проектларыгыз да бар. Иҗади яктан да ничектер хатын-кызларны үстерергә тырышасыз. Алар турында да беренче сүз әйтсәгез иде. Дөрестән дә бездә бик күп чаралар уза. Төрле яклардан да хатын-кызларны баетабыз. Һәм шул кызлар алар үзләре төрле чаралар үткәрә. Һәм без инде шундый площадканы бирәбез. Безнең үзебезнең коворкинг бар. Безнең площадкабыз һәм менә шушы урыннарда безнең төрле хатын-кызлар киләләр. Кайбер тапкыр, кайбер вакытта ир кешеләр дә җибәрәләр хатыннарын, чөнки бар әле барып кайтты. Әйе, алар ресурс алып ирләренә кайталар һәм менә шундый гаиләгә кайткач инде башка төрле мөнәсәбәт күрсәтә торганнардыр. Шуңа күрә ирләр бик тә теләп аларны җибәрәләр. Әйе, шулай. Хәйрия чараларда үткәрәсез, монда читтәтеп узмагансыз. Менә монысы ни өчен мөһим сезгә? Кеше ниндидер зур миссия ясарга тиеш бу дөньяда һәм без кешеләргә булышырга тиеш. Менә шундый балаларга без
тырышабыз зур чаралар үткәрергә һәм менә бер ай элек biz zor Дикасайдашта зур 200-дән артык мөмкинчелек балаларга зур концерт ясадык һәм аларның шундый елмаюлары, шатлыклары менә безнең өчен шундый зур бәхет һәм без шундый зур башкарубыз Нур ассоциация белән бергә безнең өчен бик мөһим әйбер ул. Менә шулай да, менә бу аралашу сезгә нәрсә бирә? Иң беренче менә сез хатын-кызның шушы рухи ягын үстерергә тырышасыздыр. Дөрес аңлыйм мин сезне? Хатын-кыз менә хәзер бит инде тренд акча эшләргә хатын-кызга. Хатын-кыз акча турында ничек дип уйларга тиеш? Ул гаиләсен туйдырырга дип уйларга тиеш түгел. Ул ниндидер үзен күрсәтергә омтыла. Һәм акча турында акчасы килә аның. Ир кеше эшләсен акчасын. Һәм эшләгән акчаны хатын-кыз үзенә тотырга тиеш. Һәм менә безнең җәмгыятьтә ничектер бераз дөрес рольләр дөрес бүлмәгән дисезме? Һәм кеше сез белән килешә микән? Юк. Юк? Юк. Бәлки, әмма дә ләкин безгә шундый хатыннар килә һәм менә шушы системаны үзләренең гаиләләрендә туплагач, ул бик тә менә шундый бәхет тормышка ирешә. Ниндидер башка баскычка күтәрелгән була инде. Әле менә тиздән тагын бер зур чара өстендә менә эшлисез, ул булачак Чабаксар шәһәрендә. Анда инде шушлай хатын-кызларны Россиядан җыймакчы буласыз. Без Казанда елга 2 тапкыр шундый форумнар ясыйбыз һәм инде башка шәһәрләрдән хатын-кызлар сорыйлар бездә дә шундый форумлар үткәрегез. Алар күрәләр, ничек безнең хатын-кызлар үзгәрәләр, ничек алар зур уңышларга ирешәләр. Һәм аларның да шундый буласы килә, һәм безне чакыралар, менә Уфага чакыралар. Без Чаллыда да үткәрдек, Алабугада да үткәрдек. Безнең өчен бик күркәм шундый форум. Анда ниндидер бер темага багышланган буламы ул? Нинди мәсьәләләр анда сөйләшәсез, нәрсәләр турында? Юк, без белмибез. Мин әйткәнемчә, хатын-кыз бөтен яктан да бай булырга тиеш һәм рух яктан да, сәламәтлек турында, балалар турында, бизнес турында, гаилә турында барлык сфераларда юнәлешләрендә анда һәрбер юнәлешкә дә вакыт биреп шулай сөйләшү теләйме? Килеп көнегезне безнең белән башлаганыгыз өчен бик зур рәхмәт. Алда сезгә матур уңышлы проектлар насып булсын дигән теләктә калабыз. Тагын килеп сөйләп китерсез әле. Рәхмәт. Менә инде менә бәхет дигән төшенчәгә инде һәрбер кеше үзенчә уйлый бит, шулай бит. Менә ничек кенә булмасын, хыялларыбыз тормышка ашкан мизгелдә без менә шушы мизгелләрне бәхет мизгелләре дип әйтәбез инде. Менә бүгенге сөйләшүдән соң һәрбер тамашачыга шушы бәхет мизгелләре күбрәк булсын дигән теләктә каласы килә. Амин, шулай булсын.